Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Ярдәм янәшә Чалдан Курск өлкәсенә гуманитар ярдәм җибәрделәр. Автобуслар контрольда, Чалда автобус профилактик чарасы уза. Ярдәм янәшә бүген Чалдан Курск өлкәсенә гуманитар ярдәм җибәрделәр. Ул катлаулы тормыш хәлендә калган тыныч халык өчен билгеләнгән. Шәһәрдә җыю пунктын узган атнада ачтылар, әмма оештыручылар билгеләп үткәнчә 2 көн эчендә битараф булмаган шәһәр халкы күп әйберләр алып килгән. Бу азык-төлек тә, шәхси гигиена чаралары да, кием салымда һәм башка бик күп нәрсәләр. Курск өлкәсендә яшәүчеләргә гуманитар ярдәм җыю пункты узган атнада пәнҗешәмбе көнне эшли башлады. Кешеләр бик актив, ярдәмче, төрле әйберләр алып килделәр. Су, ашамлыклар, балалар киеме, дарулар һәм башка әйберләр. Бүген Казанга барысын да җибәрәбез. Активистлар һәр әйберне санап посылкалар, адресатларга барып җитсен өчен ышанычлы итеп төргән. Мәсәлән, бер тартмада азык-төлек продуктлары гына, икенчесендә оек башлар, сөлгеләр, өченчесендә шәхси гигиена чаралары. Шулай кием салым, башка бик күп нәрсәләр. Әйберләр җыюга волонтерлар төркемнәре, территориаль иҗтимагый үз идарәләре, яшьләр оешмалары һәм башка бик күпләр кушылды. Бүген без шәһәребезнең битараф булмаган халыклары тарафыннан Курск шәһәренә халкына гуманитар ярдәм итәчәкбез. Һәм инде аның өчен менә шәһәрдә битараф булмаган яшьләр үзәге, тослар председателе, предприятие организациялар җитәкчеләре белән бергә гуманитар ярдәм җыйдык. Чаллы яшьләре беркайчан да кеше кайгысыннан читтә калмадылар. Алар актив рәвештә үзләренең ярдәмнәрен гөр күрсәтәләр. Бу юнәлештә эш дәвам иттереләчәк. Гуманитар ярдәм җыю пунктларына Долине офисында Нур Орион яшьләр үзәкләрендә эшләячәк. Теләгән һәркем әйберләр һәм тиз бозылмый торган азык-төлек алып килә ала. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Рөстәм Миңнеханов хезмәт хакының бер өлешен Курск өлкәсендә зыян күргән тыныч халыкка ярдәмгә күчерде. Татарстан Республикасы Рәисе инициативасын Рәис администрациясе, Дәүләт Советы аппараты һәм министрлар кабинеты хезмәткәрләре дә хуплады. Алар зыян күргән ватандашларга ярдәм итү өчен бер көнлек хезмәт хакын күчерәчәкләр. Татарстан Рәисе сүзләренчә, бергә булыйк, авыр минутларда безнең игътибарга мохтаҗ кешеләргә ярдәм итик. Автобуслар контрольда. Чалда автобус профилактик чарасы уза. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре нәрсәләргә игътибар итә һәм рейд барышында нинди хокук бозулар ачыклана. Бу хакта хезмәттәшем җентекләп сөйләр. 2024 елның 7 аенда гына да Татарстанда автобус йөртүчеләр гаибе белән 48 юл транспорт һәлакәте булган. Аларда 2 кеше һәлак булган һәм 55 кеше зыян күргән. Хәер, Чалда вазгыять яхшырак, әмма шатланыр өчен сәбәбе юк дип хәбәр иттеләр Дәүләт автоинспекция хезмәткәрләре. Бүгенге көндә автобуслар катнашындагы 14 авария булган. Аларда 17 кеше төрле дәрәҗәдә җәрәхәтләр алган. В целях профилактики и предотвращения ДТП, совершаемых водителями автобусов, а также пресечения фактов грубых нарушений, которые влияют на безопасность дорожного движения, в период времени с 8 по 17 августа на территории Республики Татарстан проводится профилактическое мероприятие «Автобус», в ходе которого организована ежедневная работа по усилению контроля за перевозками пассажиров автобусами. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре рейды иртә таңнан башланды. Җәмәгать автобусын һәм вахта машиналарын тикшерү шәһәрнең төрле өлешләрендә барды. Безнең тикшерү төркеме тулы бер постында эшләде. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре автобусларның техник торышына, юл хәрәкәтендә катнашуын раслый торган гамәлдәге диагностика картасы булуга, пассажирлар йөртү өчен лицензия булуга, машина йөртүчеләрнең куелган таләпләргә туры килүен, шулай ук вазифаи затларның машина йөртүчеләргә рейс алды медицина тикшерүе һәм автобусларның техник торышына рейс алды контроле уздыру таләпләрен үтәүгә аерым игътибар бирделәр. Все есть у нас? Все в порядке? Все у нас есть, что положено. Один раз живем. Надо беречь себя, беречь окружающих. Если никто не будет нарушать, это хорошо же. Әмма масштаблы рейд вакытында хокук бузучылардан да башка гына булмады. Берничә сәгать эчендә юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуның 54 очрагы ачыкланды. Я все сказал.
А исправлять будете? Мондай профилактик рейдлар 17 августка кадәр дәвам итәчәк. Дәүләт автоинспекциясе юл хәрәкәтендә катнашучыларның барысында игътибарлы һәм сак булырга чакыра, һәм юл хәрәкәте кагыйдәләрен тайпылышсыз үтәү кирәклеге турында искәртә. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Тәгәрмәчле пешекчеләр ярышчылыга килеп җиттеләр. Шәһәрдә федераль телетапшыру төшерелде. Танылган шефлар Россия шәһәрләре буйлап йөри, истәлекле урыннар белән кызыксыналар, тарихны өйрәнәләр һәм милли ашлар белән танышалар. Шуннан соң җирле продуктлардан ризыклар әзерлиләр. Тамашачылар үзләренә охшаганны сайларга тиеш. Бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. Ну что, ребята, голодные? Да! Мы пошли готовить! Шолыга шеф-поварлар Никита Сечин һәм Роман Лазарев килде. Яршолыда алар шәһәрнең тарихын һәм әлбәттә милли ризыклар белән танышу өчен берничә көн тордылар. Ә инде азакта җирле продуктларны кулланып, үз кулинария шедеврын әзерләделәр. Было классно, многое что попробовали. Вот узнали те продукты, например, конина. Грива коня. Бесподобная На вещь. рынке очень крутые продукты были. Гусь Копченые вяленый. ребра коня. Но то, что мы использовали. И самое главное, утка очень вкусная у вас. Да. Прям. И утка, и картошку, которую мы купили на рынке. Шеф-поварлар яңа ризыклар әзерләгәннәр һәм аларны шаулы конфеты һәм шаулы юлында дип атаганнар. Ә дегустаторлар булып профессиональ рестораторлар да гади шаулыларда чыгыш ясады. Нам очень понравилось. Нам объяснили такой, я впервые в жизни попробовал, внуки тоже попробовали. Такое вкусное, мясо нежное, все вкусно, из макарон сделали конфеты и так далее. Очень вкусно было. Приезд их стал неожиданностью, мы как бы случайно здесь оказались. Удивила подача, красивые блюда, утка и мясо как бы завернуто в конфетку. Очень интересно было приехать поварам, посмотреть не только на наш город, не только посмотреть на те объекты, которые у нас есть, посмотреть и с точки зрения своей, с точки зрения тех продуктов, которые есть в нашем городе. Җәмәгать туклануы культуралар, шулай ук традицияләр һәм башка бик күп нәрсәләр белергә. Булардан чыгып тәгәрмәчле пешекчеләр яңа ризыклар булдырды. Ә аларны шаулы конфеты өчен яисә шаулы юлында ризыгы өчен тавыш биреп шаулылар бәяләде. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. 17 августа в 17:30 футбольный клуб КамАЗ приглашает всех любителей футбола на матч против СКА, город Хабаровск. Приходи на стадион, поддержи своих. Болеем за КамАЗ. Билеты на fckamaz.ru.